Әйтер иде кеше. Шаулы мәктәп коридорларында, Курчак театры залларында, урамдагы яки күршедәге чуар битле малай алларында. Ширемнәргә әйтер иртә язда: бала чагым, кайт беразга. Әйтер төсе киткән иске хатларына, альбомдагы сары фотоларга, китеп барган поезд артларыннан, яшьлектәге самим хаталарга карап әйтер. Әйтер күккә карап, куяр идем сиңа шундый канат, кайтсаң яшьлек кабат. Әйтер яфрак ярган уты бүкәненә, киез ката кигән аягына, кәкре таягына, баягына юнып куйган утын тукмагына текәлер дә: бик җитәрлек миндә дөнья малы, эшләремә күрә бардыр даным. Һәр кемгә дә булмый һәйкәл, шөһрәт, булса иде җигәр, бераз кодрәт. Әйтер иде бишегеннән каберенә кадәр барып җиткәч, әйтер иде карап: исән булса әгәр. Дөнья берәүгә дә түгел харам, нинди бәхетле син тере адәм. Карап торсаң иде сиңа бераз, капка төбендәге эскәмиядән.